حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. Һуңгы йылдарда йәмгыятебездә ислам динен кабул итеп, шәригать кануннарына ярашлы киенгән хатын-кызларда еш осратырга мөмкин. Бындай күркәм күренеш Сибай калаһына хас. Кызлар да, олы яшьтәгеләр дә матур итеп яулык ябыну серләрен белгегә килә. Күптән түгел Тақва мәсҗидендә махсус рәвештә ошыга бәйле осталык дәресләре оештырылды. Айһылы Муллагилдина нисек итеп йөзгә килешле төстәрдә хайлау, һава торышына ярашлы яулык бәйле усулдарын күрһәтте. Башкорт халкында мусульман катын-кызларының баш киемен яулык яки хиджаб дип атайлар. Хиджаб гарәп теленнән ингән һүз, башкортча ул ябыну, ябу дигәндә аңлата. Бездә бу төшенсә баш киеменә карата гына кулланылса ла, көнбайыш илләрендә хиджаб дип катын-кызларның тулыһынча баш һәм өс киемен атайлар. Мусульман киеме шәригать кануннарына тап килергә тиеш, ягъни йөз һәм кул суктары гына асык була. Мусульман катын-кызларының баш киеменә шундай талаптар куела. Яулык тулыһынча сәстәрне капларга тиеш. Муен асык булырга тиеш түгел. Ислам дине катын-кызларга зур хөрмәт һәм игътибар менән карай. Хиджаб ул яшәү рәвеше, күңелдәге имандың һәм уй-фикерләрдән киемдә сагылышы дип кабул ителә. Аллаһ Тәгалә яхшылыкка гына өндәй. Аллаһ Тәгалә яхшылыкка гына сакыра. Күп нәмәләрдә тыелып яшәһә әгәр кеше, шул вакытта аңлай башлый. Шул вакытта үзенең нисек ошаһәтлем, нисек үзенең бәхетенә каршы килгәнен аңлый. Әгәр ул тыелып яшәй башлаһа, ул үзенең бәхетен аңлай башлый. Чөнки Аллаһ Тәгалә кешегә бәхет кенә теләй. Яулык ябыну безнең мусульман хатын-кызларына фарыз гамәлдә. Ул ирләргә киенеп йөрү сөннәт бит инде, башка кию. Ә безгә хатын-кызларга ул фарыз. Аллаһ Тәгалә кушкан гамәл саваплы да була бит. Ошлай матур да. Хатын-кызлар өчен ул Аллаһ Тәгалә кушканды үтәү, намаз, ураза, кылу Аллаһның боерыгы. Аллаһның боерыгын куанып, ошлай матур да үтәйбез инде. Әлхәмдүлиллаһ. Безнең халыкта яулык элек-электән катын-кызларыбыз тарафыннан яратып кабул ителгән иң зур бүләк саналган. Бындай караш бүгенге көндә лә хаклана. Яулык, шарф, шәл булар барысы ла тик гүзәл заттардан гына кабатланмас биҙәге. Йөҙҙәрен нурландырган ябыуы. Яулык бәйләүҙең ҡәҙерен белгән ҡатын-ҡыҙҙар уның кешегә ниндәй тыныслык, бәхет алып килеүен яҡшы аңлай. Билдәле шағирә Зөлфиә Ханнанова әйтеүенсә, ябай әйбер түгел ул яулык, уның көсө, уның хасиәте йәһәннәмдән ҡалҡҡан булырлыҡ. Аҡ яулыҡлы инәй доға ҡылһа, фәрештәләр баҫыр күс һырып. Тәҡва мәсетендә Айһылы Муллагилдина үткәргән оҫталыҡ дәресендә ҡатын-ҡыҙҙар ҙур ҡыуаныс менән яулыҡ ябыныуҙың яңы ысулдарын өйрәнде. Шулай уҡ үҙҙәрен ҡыҙыҡһындырған күп кенә һорауҙарға яуаптар ҙа тапты. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر.